Нинди ямле безнең көн, йөгереп урамга чыгам, күңелле уйлар белән мәктәбемә ашыгам. Ишегебез ачык, түрдән узыгыз. Кайчан булса да, рәхим итегез. Кемнәр килсә дә, йөзебез ачык. Дус-ишләр килү үзе бер шатлык. Иң татлы тел, туган тел. Анам сөйләп торган тел. Туган тел, иң татлы тел. Туган тел, иң тәмле тел. Тәмле дип, телеңне йотма, туган телеңне онытма. Исәнмесез, хәерле көн дуслар. Сезне Шыкшы төп мәктәбе укучылары сәламли. Сезне үзебезнең туган телебездә сәламли алуыбызга шатбыз. Безнең бүгенге тапшыруыбыз 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Тарих бик күп исемләрне белә. Бөек исемнәргә дөнья бай, сәнгать дөньясында маяк булып, мәңге яшни яшь Тукай. Халкым күңеленә ак нур ситтең, кара төндә булдың якты ай. Шаулы язның сүнмәс тургайдай, мәңге дәртле җырчы син Тукай. Якты йолдыз булып атылган ул, зәгыйфь чәчәк булып сулмаган. Тура Тукай, моңлы Тукай булган, бөек булган, буйык булмаган. Тукай исән, җыры күңелләрдә, яшәсәк тә үзен күрмичә, Тукай килә, моңлы сазын уйнап, шигырьләргә тынгы бирмичә. Халык моңа синең моңың булды, халык күңеле синең күңелең. Ил гомре, халык гомре кебек, озын булсын шагыйрь гомре. Бәйрәмнәрең алда икән әле. Кара шагыйрь бүген текәлеп, халкың тели сиңа мәхәббәтен, ал чәчәкләр белән күтәреп. Benim bulmanında gazetler benim yalnız kişilerine tutukla oturar. Benim içinde bu reşatlarımdan oturar. Eydeniz küçük bir var. To'xta, bu bizning avlod qizlari. Men sen avlodni kelibman. Kelamiz qizlar, qo'rqmag'az. Ey şurada ne kurada. Kötü oynayıp deyip duran bular bitadi. Barimiz qizlar jilak-jilak. Sen şurada boshdan men bilan kirsinaz. Ayda oynaymiz. Agar men chiqsam, sen meni kutiklarsin. Haydi silah şartına tizelen mini var. Buranın barışıda yarığı var. Şundan mık kınatır. Hey, sen yurman sarığı. Namara. Tuttun mu? Evet. Oh! Sen biraz kızlar beni. Bundan ahır özüne nesinin ne diyeyim? İyice hiç yok ikendir. Merhamet etsin seni. Kötü etsin ben kimsine. Aytsam aytayım.
Сен белеп кал. Минем шантаным, былтыр минем. Бу җегет абзан булыр. Бик тә белеп кал син әле. Карар итте, явыл булдыр мине, кем тоткарыр мине? Нәрсә булды? Ни кычкырасың? Былтыр кыз, бармакларым авырды, былтыр кысты, былтыр кысты. Жүгер, сізі құтырады кейбірлерсің. Қышқырма сен жүгер, қысқанға балта қышқылар өмі бұйыл. 1985 елда Шыкшы авылында яңа 2 катлы мәһабәт бина мәктәп калкан. Яңа мәктәп төзелешен башлауга 8 еллык мәктәп директоры Әхмәтгалиев Ислам Галиевич зур көч куя. Бу эшне аннан соң директорлык вазифасын башкаручы Кәримов Рәшид Хәбибрахман улы дәвам итә. 1986 елдан Шыкшы 8 еллык мәктәбе урта мәктәп итеп үзгәртелә һәм күрше Ялаштау Мишәбәш авылыннан да укучылар килеп укый башлый. 1988 елда Шыкшы урта мәктәбе үзенең беренче чыгарылышын олы тормыш юлына озата. Бүгенге көндә Шыкшы урта гомуми белем бирү мәктәбендә 71 укучыга 20 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәп коллективы мәктәп директоры Зайнагыев Наил Мөхәммәдхан улы һәм укыту тәрбия эшләре буенча директор урынбасарлары Мәхмүтова Гөлнара Зәкәр кызы һәм Мирзагалямова Гөлсинә Борис кызы җитәкчелегендә балаларга белем һәм тәрбия бирүдә армый-талмый хезмәт куя. Алар арасында Әмиров Фаил Мияссәр улы, Әмирова Лилия Сәүбән кызы, Зайнагыев Наил Мөхәммәдхан улы, Зайнагыева Зөлфия Фаат кызы, Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгының мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнделәр. Мәктәптә укучыларга белем алу өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Мәктәпнең үзенең командча хоккей һәм спорт мәйданчыгы, теплицасы, мәктәп яны тәҗрибә участогы бар. Укучылар мәктәпкә теләп йөриләр. Шыкшы төп мәктәбе мактаулы, дәрәҗәле, тырыш укытучыларга бай булган белем йорты ул. Укучылар фән олимпиадаларында зур әзерлек белән катнашалар. Быелгы уку елында рус теле, биология, экология, татар теле һәм әдәбиятыннан, тормыш иминлеге нигезләре фәннәреннән уңышларга ирештек. Барлыгы 9 призлы урыныбыз булды. Амиров Камил Татарстан тарихы фәненнән муниципаль турда җиңеп чыгып, республикада белемен сынады. Гибадуллина Камилә бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында тормыш иминлеге нигезләреннән призер булды. Мирзагалямова Гөлсинә Борис кызы ел укытучысы конкурсының иң яхшы технология укытучысы номинациясында җиңүче исеменә лаек булды. Мәктәбебездә төрле телләр укытуга да игътибар бирелә. Укучылар татар, рус, инглиз һәм француз телләренең серләренә төшенәләр. Шулай ук мәктәбебездә таҗик милләтеннән булган укучылар да укый. Ә хәзер әйдәгез, аларга сүз биреп китик. 2016 елда без Таҗикстаннан Шыкшы авылына күчеп кайттык. Монда кайтканда мин таҗикча гына белә идем. 2нче класста мине татарча сөйләшергә, укырга өйрәтте. Бүгенге көндә мин һәм 2 энем татар теле дәресләренә йөрибез. Мин үзем татар теленнән олимпиадаларда катнашам. Узган ел районда 3нче урынны алып республикага катнаштым. Миңа татар теле өйрәнеп бик ошый. Мәктәбебездә 1-6 классларны берләштергән Татарстан варисларының Кыңгырау берлеге 7-9 класслар өчен дума эшләп килә. Безнең исем балачак, безнең девиз балачак, кадерле мәңге калачак. Безнең исем тамчы, безнең девиз тамчыдан күз җыла. Шулай ук мәктәбебездә юл хәрәкәте иминлеге отряды, юн армия отряды, яңгыр куркынычсызлыгы иминлеге отряды, спорт клубы оештырылган. Отрядларның уңышлары да бар. Район күләмендә үткәрелгән имин тәгәрмәч конкурсында укучыларыбыз Ханнанов Илдар Фәнисович җитәкчелегендә 2нче урынга лаек булдылар. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе тарафыннан кыйммәтле бүләкләргә ия булдылар. Әле күптән түгел район күләмендә мәктәпләр арасында иң яхшы музей конкурсы булып узды. Бу конкурста мәктәбебездә оештырылган музей беренче урынга лаек булды. Музей эшчәнлеге турында сөйләү өчен 8нче класс укучысы Хусаинова Илмирага сүз бирик. Мәктәбебезнең туган якны өйрәнү музее 2009 елдан башлап эшли башлады. Еллар буена җыелган материал, экспонатлар музей фондына нигез булдылар. Еллар узган саен фондыбыз тулана гына барды. Бүгенге көндә музейда 1000-нән артык экспонат тупланган. Музейебезнең иң кадерле истәлеге дип Насыров Әсгать абыйның авыл тарихын барлап язган истәлек дәфтәрен атыйбыз.
Бу дәфтәрдә авылның, колхозның, Шикше базарының тарихы тупланган. Музейның төп эш формасы – экскурсиялар оештыру, эзләнү эшләре, музей фондына материаллар туплау, дәресләр үткәрү. Этнография бүлеге 6 квадрат метр тәшкил итә. Бу бүлектә 19-20 гасыр башында яшәгән авыл кешесенең тормышы күрсәтелә. Музей 4 бүлектән тора. Шушы яктан, шушы туфрактан без бүлегендә авылның килеп чыгышы, мәдәният йорты, балалар бакчасы, мәчет, китапханә, шишмәләр тарихы, авыл музейлары, хезмәт алдынгылары турында мәгълүмат, күп санда фоторәсемнәр тупланган. Утлы еллар кайтавазы бүлеге үз эшенә фронттан килгән солдат хатларын, сугыш еллары фоторәсемнәре һәм иң кадерлесе фронтабик якташларыбызның хатирәләрен ала. Мәктәп авылны мәгърифәт тушагы. Бу бүлектә мәктәпнең 90 еллык тарихын чагылдырган материаллар тупланган. Библиотекабызда мәктәптә үткәрелгән бәйрәмнәр, кичәләр, очрашулар, истәлек итеп төшерелгән видеолар, фотолар саклана. Балалар өчен язылган җырлардан төзелгән дисклар урын алган. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел уңаеннан мәктәбебездә төрле чаралар үткәрелә. Шуларның берсе йөрәк тибеше аша күңелләргә үткән «Син ахаңлы бишек җыры» дип аталды. Бәйрәмгә авылыбызның мөхтәрәм кешеләре Нутфуллина Гүзәлия апа, Назирова Фирдәүсә апа, авылыбызның оста гармунчысы Шарипов Ракыйп абый һәм әти-әниләр килгән иде. Бәйрәмдә яшь буынга бишек, халкыбызның горыф-гадәтләре, йолалары турында сөйләнде, күрсәтелде. Babam da uyanıp bize. Subhanallah, subhanallah, gözler çiğ kurmasın. Ой, бу бала бал кебек, сыгылып торган тал кебек, авыз борыны уймактай, өсте утырган каймактай. Күз тире күрмәс, үсият күрмәгез. Кой әле, корам сөкеп куйым әле. Аягыз мен тотып калыйм әле. Үсте ки, үсмәгәнгә киште ки, үсә зур булыр, бигрәк матур кыз булыр. Ашыкма, кызым ашыкма, балашак сагындыра. Телим әнием, синең кебек булырга. Һәргамән синең, һәр шуңа сакланам. Рәхмәт җылы сүзләреңә, әй балакаем балам, әй балакаем балам. Ходаемна бүләге ул сөеп куймаса күз балалар, яратылып яши бик бәхетле ата-аналар. Укучыларга эстетик тәрбия бирү максатыннан мәктәбебездә бию сәнгате түгәрәге эшли. Бию түгәрәгендә һәр хәрәкәт, һәр күнегү баланың иҗатын, хыялын, игътибарын үстерүгә, мөстәкыйльлек тәрбияләүгә, җәмгыять тәртибе кагыйдәләренә хөрмәт уятуга юнәлдерелгән. Бию түгәрәге җитәкчесе Фаворизова Ройлә Талгатовны туган телләр елын истә тотып, укучыларга төрле халык биюләрен өйрәтүне максат итеп куйды.
кыйммәтле шәхесләргә бай минем газиз халкым, алар турында сөйләргә бар минем тулы хакым. Шушы көннәрдә мәктәпкә авылдашыбыз, танылган шагыйрә Илмира апа Гыймаева очрашуга килде. Укырга кергәч тә кыз җырлавыннан туктамый. Әле тагы бер талант ачыла. Ул шигырьләп башлый. Шигъри күңелле Илмира апаның поэтик тергешләре Идел, Сөембикә җырларында Ватаның Татарстан газетасында басылып чыга. Илмира апа Гыймаева шигырьләре ихласлыгын, самимилеге белән күңелне үзенә тарта. Аларда туган җиргә, илгә, кешегә мәхәббәт. Шигырьдә шагыйрь күңелендәге тирән сагыш, моң белән өртелгән. Әйдәгез укучыларыбызны тыңлап китик. Җәй, чәчәкле күлмәк киеп, килеп җитте безгә җәй. Кояшы бигрәк әрсез, әй-әй-әй-әй-әй. Көмеш тамчылы яңгыр, бүләк итте безгә җәй. Яңгыры бик шиталы, әй-әй-әй-әй-әй. Урман кырлары буйлап, сәяхәткә чыкты җәй. Җиләк, гөмбә, күз кыза, әй-әй-әй-әй-әй. Безне белән шаярып, уйный, көлә, җырлый җәй. Бик тиз итеп китә шул, әй-әй-әй-әй-әй. Җилләренә каршы килә йөгерәсе, балачан сумакларын иркәләп сөясе. Җилләренә каршы килә йөгерәсе, балачан сумакларын иркәләп сөясе. Our school is our second home. All of our students go to school with great pleasure. Thanks to our great teachers who always try to give us a lot of knowledge and ready to help us. Notre école est vidame. Un mode de actif. L'école est bicoudée. Conditions pour le développement de la formation de services. Nous sommes bico notre école. Вот настал момент прощаться. Будет краткая наша речь. Говорим вам до свидания, до счастливых новых встреч. Теләгебез сезгә һәр шәгыйзгә, саякмасын күңел шишмәгез, ак бәхетләр, саулык, сәламәтлек, гел муллыкта рәхәт яшәгез. Бүгенге чыгышыбыз тәмамланып килә. Менә шулай балаларга белем биреп, әти-әниләр белән берлектә төрле кешеләр оештырып, акцияларда катнашып, сәламәтлекләрен кайгыртып яши безнең мәктәп. Алга таба да бердәм сәламәт булыйк. Сау булыгыз!